Татарстан президенті қаршындағы татар тілін саклау һәм өстіру мәсьәләләре комиссиясы ярдәме белән оештырылган чаралар ел дәвамында байтак булды. Мәгариф, мәдәният, дин, спорт юнәлешләрен кулашлаган бихисап проектлар, конкурс, грант, белем күтәрү курслары һәм башка форматларда чынга ашырылды. Әлеге эшчәнлеккә берникадәр нәтиҗә чыгару өчен Татарстан Дәүләт Советы бинасында комиссия утырышы булып узды. Эшлекле чарадан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Чираттагы утырыш дип искәртелсә дә, башкаларынан махсус күргәзмә оештырылуы белән үзгә иде бу очрашу. Шуның өстәвенә күргәзмәдә катнашкан һәрбер проект җитәкчесе иң уңышлыларын гына сайлап алып килгән. Иң күп рәхмәт ишеткергә туры килде менә шушы проектларны әзерләгән һәм аларны тормышка ашырган вакытта. Ул да булса менә укыту методик комплектлар, балалар бакчалары тәрбиячеләре инде күптән безгә әйтеп килделәр. Алар бит төрле үзләре каян табалалар, шул җирдән табып, төрле материаллар әзерләп, шулар белән балалар белән уйнап, шуларны мавыктырырга тырышалар. Алар бит инде күңелен биреп эшләүче кешеләр. Һәм менә алардан килгән мөрәҗәгатьләргә нигезләнеп, инде менә комиссиябыз ярдәме белән без безнең 1000-нән артык балалар бакчаларына менә шушындый укыту методик комплектлар тапшырылды. Гомуми тиражы 14 000. Шулай ук без бит инде мәктәпләрдә күнегелгәнчә мен рус мәктәбендә укыган булсам да, әмма ләкин әдәбият бүлмәсендә Толстой, Пушкин сүрәтләрен хәтерлим. Әмма безнең татар шәхесләребезнең Тукай белән Җәлилдән башка танышчыларны бик табуы да сирәктер. Әмма ләкин бүгенге көндә безнең Татарстанда урнашкан һәр бер мәктәпкә 15-әр менә шундый сүрәтне тапшырып бетердек. Моннан тыш Татарстан китап нәшрияты тарафыннан тулы бер циклны үз эченә алган энциклопедия җыентыклары сабыйлар өчен музыкаль китаплар нәшер ителде. Бу хакта шулай ук Мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин да искәртте. Мәгариф системасында дәреслекләр бар. Алар төрле юнәлештә. Менә мин әйтеп киттем, соңгы вакытта гына без алдык хат 20 дәреслек безнең федераль исемлеккә кертелгән. Ул алга таба дәвам итәчәк. Бу эш бик катлаулы, җиңел бармый. Мин әйтеп киттем, без кузгалганбызны туктатып калып булмый. Ул яисә килеп бәрелә, яисә бәреп чыга. Шуңа күрә бәреп чыгу инде мин яхшы мәгънәдә әйтәм. Димәк, безнең башланган эшләребез алар алга таба бара дигән сүз. Без кузгалды дип образлы сөйли белүче министрлар, район башлыклары тиздән тагында арта, чөнки әлеге дә баягы комиссия әгъзаларының шәхси үрнәге һәм ярдәме белән түләүсез татар теле курслары, сөйләм осталыгы дәресләр үткәрелде. Мәдәният министры әйтмешли, татар телендә аралашу өчен мохиты да формалаша. Татар гаиләдә ул барыбер татар теле, туган теле булырга тиеш. Һәм минемчә, мин әйттем бүген, безнең өчен, безнең җәмгыять өчен иң беренче сорау татар мухитне төзү. Һәм без тырышабыз инициативаларны тормышка ашырга һәм безнең милли рухыбызны саклау өчен милли мухитне төзәргә. Хөрмәтле Ахметовлар гаиләсе. Тел мөхите гаиләдә башлануын бер хәл сериалы да үтемле итеп аңлатты. Менә миңа шурага әйтәләр. Салам бер хәлкә. Ничек хәлләр бер хәл диләр. Бу үзе күрсәтә сериал алып кашады. Чөнки ул бит менә хоккей, футбол караганда да бер татар фамилиясе чыкса, шуны карап кына торасың безнекеләр. Шуңа телевизордан, зур экраннан татар артистлары, танылган артистлар үзебезнең тормышны күрсәтә икән. Бу бит инде әйбәт әйберләрнең берсе дип уйлыйм. Сөембикә журналының татар гаиләсе үрнәк алыгыз проекты да шәп әйберләрнең берсе иде. Ел буе дәвам итте. Финалга барлыгы 11 гаилә сайлап алынды. Шул проект курсларында без 58 үрнәк гаилә топладык. Һәм дә инде безнең шартлар нинди булды? Беренче шарт гаиләдә татар теле сакланса, икенче шарт бер түбә астында берничә буын. Ни өчен без бу шартны куйдык? Чөнки безнең күрсәтәсебез килде, ничек әби бабайның тәрбиясе туган телне, гыйбадәтләребезне сакларга ярдәм итә.
Беренче чиратта милли матбугат вәкилләре үзләрен комиссия эшендә булышчылар икәнен истә тотарга тиеш дип әйткән иде бер чыгышында Марат Әхмәтов. Шуңа да күрәсең, масса күләм мәгълүмат чаралары белән берлектә эшләгән конкурс тапшырулар да байтак. Шуларның иң уңышлылары арасында Шаян әлифба да бар. Гомумән, шаяннар гел хәрәкәттә. Әле балалар өчен җыр яздырталар. Әле мин татар баласы дип горурланып, кул эшләре ясауда осталыкларын күрсәтәләр. Менә бүгенге проектыбыз безнең Шаян әлифба дип атала, ләкин бу безнең бер генә проектыбыз түгел, безнең әле Сөйлән дигән балачак җыры дигән дә бик уңышлы проектлар бар. Балалар өчен Салаватик, Татмедиа Junior проектлары да кыска вакыт эчендә танылу алды. Майдан каналы комиссия утырышында катнашучыларга, гомумән тамашачыларга музыкаль бүләк әзерләгән. Майдан музыкаль телеканалы үз репертуарын мәгънәле җырлар белән баету, яңарту максатыннан Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән 15 клип һәм 150 сәхнә язмасы төшерде. Менә шундый саллыгына эш башкарып чыгардык. Бу клипларны инде без дәрәҗәле саллы артистларга һәм шул исәптән яңа гына ачылып килгән талантларга төшердек. Бу инде алар өчен халыкка танылу, халыкка якынаю мөмкинлеге булып тора. Шулай ук Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Татарстан радиосы аша «Мин әтине өйрәтәм» радиоспектакле, социаль челтәрләр аша татар блогер бәйгесе, бөекләр эзеннән татарның бөек шәхесләренә багышланган проектлар да тәкъдим ителде. Дәвам да итә. Тиздән мәсәлән 3500 кеше катнашкан татар сүзе конкурсына йомгак ясала. Быел яшьтә бер айдан башлап 101 яшькә кадәр булган яшьтәге кешеләр катнашты. Әлеге татар сүзендә бу нәрсә турында сөйли. Татар сүзе әлбәттә бөтен татар дөньясын кулачлап алды һәм аның географиясе дә без инде Татарстан киңлекләрен атлап чыгып киттек. Әлбәттә Башкортстаннан бик күп шулай ук катнашучылар һәм әйтергә кирәк, дөньяның төрле кыйтгаларыннан, тармакларыннан, илләреннән катнашучыларның саны шулай ук бихисап. Шуңа күрә татар сүзе алга таба гөрләп бара. Быел татар сүзе конкурсына өстәмә рәвештә шигъри гаилә, автор башкаручы номинацияләре дә тәкъдим ителгән иде. Әнә шулай нәтиҗәле эшләүчеләрне Марат Готов улы киңәшмә утырышы барышында аерым билгеләп үтте. Бер бүләк үзенә дә тиеш иде дип саный Казан утларының әдәби конкурсында беренче урын алган язучы Нәбирә Гыймаддинова. Менә соңгы елларда гына безнең бу милли комиссияның оештырулы һәм аны безнең Марат Готовның җитәкләве безнең татар язучылары өчен һәм гомумән татар интеллигенциясе өчен, артистлар да, композиторлар һәм башка безнең сәнгать җитәкчеләре өчен дә, журналлар өчен дә ул бик зур шатлык дип саныйм мин. Ул менә кузгатып җибәрде һәм без менә аның куласында кузгалып киттек, дәртләнеп киттек, тагыдан күбрәк язасы килә. Әлбәттә, бар тик матди ягына уйларга кирәкмәй. Ул матди ягына уйлаган язучы инде ул андый сыйфатлы әйберләр яса да алмыйдыр. Ул беренче чиратта үзенең күңеле аша узып, укучыга барып җитәргә тиеш. Глобальләшү шартларында милли үзаң үстерү, телнең кулланыш даирәсен арттыру өчен системалы эш алып барган очракта да иң кимендә нәтиҗә булсын өчен 5 ел кирәк дип исәпли белгечләр. Марат Әхмәтов җитәкләгән комиссия үз эшен булай дәвам итсә, максатка тизрәк ирешер кебек тоела. Комиссияның эшчәнлегендә актив менә ярдәмчеләр, безнең булышчылар дип әйтер идем, бер унлап кешеләр. Дөрес, аларның күбесе әле хәтта үзенең турыдан-туры хезмәт вазифасы белән дә шушы тел, милләт язмышына бәйле урыннарда эшлиләр. Алар инде бәлки үзләрен исәплиләрдер, безнең белән киңәшергә тиешләр, бездән фикер сорарга тиешләр дип. Миңа инде киңәштән бигрәк үзе кулына алып проектларны гамәлгә куючылар күбрәк кирәк. Бу урында шуны да искәртеп үтик. Комиссиядә җыйнысы 35 кеше. Алар төп 4 юнәлештә эшли. Масса күләм мәгълүмат чаралары, дәүләт һәм хакимият структуралары, мәгариф һәм фән. Комиссия үз эшен бик матур башкарды. Марат Готович ул төрле юнәлешне алды. Мәгарифне алды, мәдәниятне алды, башкасында менә шуңа күрә менә бүгенге көндә без аңа бик рәхмәтлебез беренчедән, чөнки милләтнең ничек дип әйтим, мәнфәгатьләрен кайгыртучы, аның белән яшәүче һәм аның турында уйнаучы кешеләр алар күп түгел. Сөйләүчеләр күп. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.